Жәмәғат бізде әйтім бар. 100 тапқыр ишіткенше бір тапқыр көрерге керек деген. Енді ол екінші түрлі де әйтірге бола. 100 тапқыр оқығанше бір тапқыр көргені қадірлірек деп, яқшырақ деп. Міне кеше ерте білен ертук тұрасы келмеген еді бек. Анда мұнан 135 шақырым түнияққа бәлкі әлеті күн батыш, күн шығышқа, шуяққа бұрасмы шулайында ек. Түнияқ, күн батыш. Yok. Түнияқ, күн шығыш. Шунда, шул яққа мы? Анда бізде бар не? Шағар, Әгірже деген. Аннан 5 шақырым не барысы ауыл бар. Мен ол университетіні тамамлап қайтқанда нешіктір Әгірже шақарында түн бойына отырдым. Татарстанға келгенде. Нәрсе, справкада шындағы қызлар шылар білен сөйлешіп. Екінші күні ол уақытта электричка болды ма? Шаллыға мәселен мен отырып келгенімінде туғанларға қонаққа. Шынасың тағы болды мезгілдер мен Екатеринбург шәкәріне барам дегенде шунда барайдым автобус білен. Шынасын анна кетедірім. Неге? Әгірже шақарына. Не барысы 5 шақырым ауыл. Анда қызықсындырмайдыр ол мені. Шынасын бір уақытта меңе бөлек еттілер китап. Қалын. Мен аны өзім ауыл хақында китап шығарған едім. Ауыл хақында, туғанлар хақында, ауылдашылар хақында. Шынасын енді қарадым да. Ол алардың қалын китабы біраз күннешіп қойдым. Нендей қалын китап шығарғанлар біз бет киім түгіл деп. Бізде енді ярдәм итәтірген кішілер болмады. Мәселен, Оренбурдан Ирақ түгіл. Мен әлеме қонаққа барған едім. Алар көрсеттілер. Оренбурдан Ирақ түгіл 18 шақырым Нежинка деген біраз түгіл ярты татар, яртысы ілік Нежины деген шулны ақтыға келген украинлар. Шынасын алар кеткенлер, казаклар, шынасын орыслар орнашқан. Яртылаш татар, яртылаш орыс болған. Яртылай. Шуан көре. Алар хақында да көрдім китап қалын. Алар мұны шағыштырасы келмейм енді алардың тарихын. Анда мәшітті болса, мәселен, 1,5 қат ол Нежинка деген ауылда. Мәселен, Хусайыновлар бір туғанлар, миллионерлар түзгенлер ол мәшітіні. Шушындай мәшіт бар қазірді біздің туған ауылда. Біздің туған ауылда бар таш мәшіт шындай. Мұнда мен келдім, бір мәшіт кіна түгіл. Қазір, мәселен, 700 кіші тұра де ауылда. Ишбубы ауылында. Анда көрсеттілер меңа ұйымға күнні түгіл енді, ұйымға күні ертеге. Анда нәрсе конференция болды. Шундағы қатнашушылар мәшітке бардылар. Шунда намаз оқыдылар. Ол нәрсе қонақ ерті болған елік. Мен аны шул аңладым енді мәшіт болмаған екен бинасын. Чүнки қибласы екіншірек дұрыс түгілі янда. Михрабы да көрмедірі. Шунан Ирақ түгіл бір зор мәшіт бар. Анда бір зор бір мәшіт. Мен шунан аңладым енді мұнда халық көп яшаған
шунасын сәүдәгәрләрнең йортлары таштан салган. Бездә яраталар әйтергә капитальный дип. Бик тарихка бай, электән килгән. Шунасын инде китеп барасың, менә алар әйткәннәр иде 12 сәүдәгәрләрнең 12 кибете булган дип. Мин шул гел чагыштырам, һәр кайсы үзенеке белән чагыштырам, мин авылым белән. Мин аларга теге бүген музейда булдым, бик ошады. Шунда аңлаттырдым, китапны күрсәттем анда музей мөдирине, шундагы эшләгән кешеләргә китабымны күрсәттем. Авыл турында алар кызыксынган иде, сораган иде, әмма миндә ул вакытында китаплар чыгарган иде. Шуны мин таратып сатып бетердем. Инде миндә үземдә бер дәнә генә калды, ни барысы шул китап. Мин шуңа күрә аларга бирә алмадым. Инде күрсәттем, менә безнең менә мәсәлән мәчет, мәдрәсә дә шундай булды дип. Төрле нәрсәләр инде. Электә бик зур базар булды дип, авылларыннан, авыл турында сөйләдем. Инде үземә калса 37 ел дәврендә мин әйттем. Аларда бездә мин әйтәм, ничек авыл, ничек бер нәрсә булмаган анда. Бер бина булмаган, бер йорт булмаган. Шунда да агачтан салганнар йортлар. Күп нәрсәләр булган анда. Соңыннан инде революциядан соң сүтеп алганнар берничә кибет кенә калган шунда. Һәм менә шул мәчет белән кирпичтән салган, инде кызыл кирпичтән салган бер бина гына, мәктәпнең бинасы. Шул гына. Ну шуна гел чагыштырып, ни дисәң бит үзеңнең авылың якынрак, үзеңнең бала чактан ияләшкән. Бу инде барып чыктым. Шунда да беренче тапкыр күрсәм, беренче тапкыр булсам да, ничектер якын күрә башладым. Чөнки алар электән урынында сайлап алганнар яхшыны. Шунда халык нәрсә дип, тырыш халык дип әйтәләр. Шуңа күрә халык тырыш булганга күрә алар бик ничек инде зур уңышларга ирешкәннәр. Күптән әллә кайчан төзгән биналар таштан салган. Хәзердә әле кайсы урыс әйтә бит, сделали бы честь, шун кебек я берәүләрне көнләштерәләр иде. Алар район үзәгендә булса да кешеләр көнләшеп кайдандыр сокланып та кайсы вакытта карар иде. Инде өлкә үзәгендә булса да андый шул өлкә үзәкләренә килешәләр инде алар. Кайсы өлкә үзәкләренә барасың, анда инде архитектурада бик шундый ярлы тарихы да алай ни түгел инде бар. Мәсәлән, яңа шәһәрләр. Шул алыгыз КАМАЗ вакытында төзгән чакта, мәсәлән, Чаллы шәһәре ярты миллионнан артык кеше. Шул алыгыз Әлмәт шәһәре, мәсәлән, шул Түбән Кама. Аны халык игътибар, ана халыкка игътибар итә торган бер кызык нәрсәләр дә юк. Андый тарихи биналар бар инде Алабуга, әмма анда урыс сәүдәгәрләре күбесенчә булган. Татарлар бик сирәк булган, менә монда татарлар вакытында аларның тырышлыгы аркасында ул гөрләп торган. Минем фикерем буенча анда бер инде меңнән артык, берничә меңдә бәлки торгандыр халык. Хәзер инде 700 кеше дип санаганнар, ни барысы күбесе белмәгән иде. Мин инде чагыштырып карадым. Минем туган авылым анда элек 1000 кеше иде.
революция кадәр бәлки 2-3 мең кеше булгандыр. Ачлыктан кырылганнар. Хәзер әллә 600, әллә хатта 400 дәме. Авыллар бетеп бара кызганычка каршы. Ул уяттырам, әгәр дә менә шул авылның таш йортлары, мәчете, ниләре булса, ул шул менә зур Татарстанның зур шәһәрләренең читендәме булса, минемчә ул бик ничектер үзләнештер иде, ничектер байтыр иде ул шәһәрләрне. Шул мәсәлән Стамбул шәһәренә килеп керәсең, анда Византия чорына калган йортлар, менә Стамбул. Менә Стамбул инде рестораны. Стамбул рестораны, Төркия кухнясы дигән. Анда Византиядан калган биналар, бурын замандагы. Шул карыйсың да инде нәрсә дип әйтәләр? Исең китә, искиткеч. Безнең дә менә бу искиткеч, чөнки бу безгә якын, үзебезнең милли архитектура дисә була. Ничек кешеләр тырышып шәһәрне ничек инде менә бик шундый кызыксындыра торган рәвештә җитештергәннәр бөтен нәрсәне. Шунасын уйладым да, мен әйтәм, тарихны өйрәтәләр китаптан, китапта кеше укый, менә шул вакытта шул мәктәпләрдән Татарстанның шәһәрләреннән автобус белән җәй көндә, я май аендадыр бәлки, шул вакытта апарып күрсәтсәләр, анда кызык булырга тиеш, күңелле. Музейда булдык, анда музейда нәрсә генә юк, анда кызык, ансы да кызык инде. Чөнки кайсы элек кулланган аппаратура, әллә нәрсә шунда сакланып тора.